Selam dostlar. Selam. Elfiye apa, bu nersəsən? Bu ayu balası Əbbas. İsime düştü. Şundan da 26 Mart günü tanılgan Tatar yazıcısı Rabit Batullah'a 85 yaş tola. Şuna göre biz dersimizni bugün ona bağışlayız. Başladık. Bu kol işlenmesin yasar için bizge. Kiren tistagi tisli qotirg'i, qora, kiren, oq, sarı tistagi tisli qog'oz, g'adi karandash, sizg'ish yaisa lineyka, qo'yshi hem jilim karandash kerak bo'lacak. Inglik tisli kartonni olamiz hem ondan oyubizning konturini yasaymiz. Onun quloqlarin, boshini yasaymiz. Ayram kesak ittirib, teninin olg'i ilishin, olg'i tepilerin hem ortqi tepilerin yasab qo'yamiz. Hozir oyunning ilishlarini kesamiz. Oyunun olg'i tepilerini tügereklep kesamiz. Oyunun boshi hem quloqlari, olg'i hem ortqi tepilari hazır. Oyunun boshini yasab bitiramiz. Sonra tisdagi tisli qog'ozni olamiz. Hem oyunun og'zi o'rnashgan ilishni yasaymiz. Kesib olamiz. Hem jilim karandash yordamida negizga yopishtiramiz. Oq qog'oz bitini olib, oyunun ko'zlarini yasarga kirishamiz. Buning uchun qog'ozni shulay büklaymiz, tosma ravishini keltiramiz. Hem kesib olamiz. İki ko'zi de bir tusli bo'lsin uchun biz qog'ozni shulay bükladik. Hozir qog'oz ustida oval formasi yasaymiz. Hem kesib olamiz. Bir kesuvda iki ko'z borliqqa keladi. Onlar bir tegiz hem tengel kelib chiqdi. Alarni da jilim karandash yordamida negizga yopishtiramiz. Hozir qora karandash olamiz. Hem oyunun ko'z qorasin, hem burunini yasaymiz. Ishlanma bizning ilishlarni bir-birsine tutashtiruv uchun biz maxsus prujinka yasaymiz. Buning uchun biz uzuncha tosma kesib olamiz. Bizga bunday 2 tosma kerak bo'lacak. Bir tasmani ikinci tasmaga yopishtiramiz. Bizning ortdan qabatlamiz. Hem tasmani iskiga taba bogamiz, ikinci tasmani suv yoqqa jiberamiz. Hozir iski tasmani ostga tushiramiz. Suv yoqdagi tasmani o'ng yoqqa bogib qo'yamiz. Harakatlarni qabatlaymiz. Mana shunday garmon ravishindagi prujinka kelib chiqdi. Hozir oyunning mo'yinini yasawga ko'chamiz. Tisli qog'ozda tosma yasaymiz, hammani kesib olamiz.
Дуслар, безнең аюбыз жираф түгел, шуңа күрә аның муены да кыскарак. Безгә кыскарак тасма кирәк булачак. Без аны урталайга кисәбез һәм ябыштырабыз. Астагы тасманы өскә, уң яктагы тасманы сул якка бөгәбез. Аннары өстәге тасманы аска төшерәбез, сул яктагы тасманы уң якка бөгәбез һәм шулай итеп хәрәкәтләребезне дәвам итәбез. Менә шундый кечкенә генә муен килеп чыкты. Ә хәзер бераз ял итеп, безнең аюбыз турында матур видео карап алыйк. Аю бик зур һәм авыр хайван. Ул яхшы йөзә, бик оста итеп агачка үрмәли. Беләсеңме, ул шул кадәр көчле, бер сугудан теләсә кемне йыгып салырга мөмкин. Безнең урманнарда көрән аю яши. Аның тәпиләре юан, башы зур. Аю йырткыч хайван. Ул бишәкләр белән туклана, бик оста итеп балык тота. Шулай да җиләк җимеш, орлыклар, үсемлек тамырлары да ашый. Бигрәк тә бал ярата. Кыш көне аю урманда йөрми. Өнендә тыныч кына йоклый. Йоклаганда ул тәпиен ялап куя. Юк, ашыйсы килгәнгә түгел. Кыш көне аюның табанындагы тирисе алышына. Иске тире төшкәндә бик нык кычыта. Аю тәпиләрен ялап, тирене думландыра һәм иске тиренең төшүен җиңеләйтә. Шулай да көздән яхшылап ашамаса, аюның тамагы ашарга да мөмкин. Бу вакытта ул уянып иненнән чыга. Вакытсыз уянган аю бик куркыныч. Кыш ахырында ана аю бала таба. Гадәттә ярты килограмм авырлыктагы 2-3 аю баласы туа. Туганда аларның күзләре дә күрми, колаклары да ишетми әле. Тәннәре юн белән капланмаган була. Алар әниләренең җылы кочагында рәхәтләнеп йоклый. Әниләренең тәмле сөте белән тукланып, яз җиткәнче зур булып үсә. Дуслар, аю турындагы бу видео сезгә ошагандыр дип өметләнәбез, ә без дәвам итәбез. Аюның арткы тәпиләрен бөгеп куябыз. Булай эшләгәндә безнең аюбыз нык итеп тәпиләрендә басып торачак. Алгы тәпиләре белән дә шул ук эшне кабатлыйбыз. Хәзер алгы тәпиләрне арткы тәпиләргә тоташтырабыз. Моның өчен пружинканың алгы һәм арткы ягына яхшылап җилем сылыйбыз. Ябыштырып бетергәч, эшләнмәнең өстенә яхшылап басып алабыз. Хәзер тәпиләрне бастырып карыйбыз. Килеп чыкты. Безнең аюның гәүдәсе басып тора. Хәзер инде аның муенын һәм башын ябыштырырга вакыт килеп җитте. Шулай ук пружинны әйбәтләп җилем белән майлыйбыз. Гәүдә өлешенә ябыштырабыз. Һәм икенче ягында майлап башны гәүдәгә тоташтырып куябыз. Дуслар, менә шундый матур аю баласы килеп чыкты. Хәзер сезнең һәрберегезнең үзенең әппәсе булачак. Без аюның өлешләрен гармун яисә пружинка ярдәмендә тоташтырдык. Булай ясаганда ул тагын да матуррак һәм күләмлерәк килеп чыга.